Яхияның беренсе хаты, 4-нче бүлек. Кадерлеләрем, һәр бер рухка ышанмагыз. Әмма рухтың ысынлап та Аллананмы икәнлеген һынап карагыз. Чөнки дөньяла ялган пәйгамбәрләр бик күп. Алла рухын һез булай танырһығыз. Гайса Масихтың кеше буларак килгәнлеген танусы һәр рух Алланан була. Гайсаны танып белмәгән бер рухта Алланан түгел. Ул һез уның килере турасында ишеткән һәм хәзер инде дөньяла булган Мәсих душманының рухы. Һез иһә, балаларым, Алланан. Һәм һез ялган пәйгамбәрне еңдегез. Чөнки һездәге Алла рухы дөньяла булган рухтан зуррак. Улар был дөньяныкы. Шуга күрә дөнья һөйләшкән телдә һөйләйдер. Һәм дөнья кешеләре уларны тыңлай. Без Алланан. Алланы танып белүсе безне тыңлай. Алланан булмагандар иһә безне тыңламай. Шуның аша без хакыйкать рухын һәм ялганлык рухын таныйбыз. Кадерлеләрем, бер-беребезне яратайык. Чөнки мөхәббәт Алланан килә. Һәр яратучы Алланан туган һәм Алланы танып белә. Яратмаучы Алланы танып белмәй. Чөнки Алла мөхәббәт ул. Алла безгә мөхәббәтен бына ничек күрһәтте. Ул үзенең бердән-бер улын, уның аша безгә тормыш булһын өчен дөньяга ибәрде. Мөхәббәт шунан гыйбарәт. Без Алланы яратуыбызда түгел, бәлки уның безне яратуында һәм гынахтарыбызның кисерелүенә килтерүче корбан итеп үзенең улын җибәрүендә. Кадерлеләрем, Алла безне шулай яраткан икән, без дә бер-беребезне яратырга тиешбез. Алланы беркем һич касан күрмәгән. Әгәр бер-беребезне яратабыз икән, Алла бездә яшәй һәм уның мөхәббәте бездә камиллашкан була. Безнең Аллала булуыбызны һәм уның бездә булуын уның безгә биргән үз рухынан беләбез. Ата үзенең улын дөньяны коткаручы итеп җибәргәнен без күрдек һәм буга шаһитлык кылабыз. Кем дә кем Гайсаның Алла улы булуын таный, ул кешелә Алла бар һәм ул үзе лә Аллала. Без Алланың безгә булган мөхәббәтен таныдык һәм уга инандык. Алла мөхәббәт. Мөхәббәттә яшәүче Аллала булыр һәм Алла унда булыр. Шулай итеп мөхәббәтебез камиллашты һәм без хөкем көнен ышаныс менән каршыларбыз. Чөнки Гайса ниндәй булһа, без дә бу дөньяла шундайбыз. Мөхәббәттә курку юк. Камил мөхәббәт куркуды кыва. Курку яза менән бәйле. Һәм кем курка, ул мөхәббәттә камиллыкка өлгәшмәгән әле. Без яратабыз. Чөнки беренче булып безне Алла яратты. Әгәр берәү мин Алланы яратам тиһә, ә үзе имандашына нәфрәтләнһә, ул ялганчы. Үзе күргән имандашын яратмаган кеше күрмәгән Алланы ярата алмай. Алла безгә Алланы яраткан кеше үзенең туганын да яратһын дип әмер бирде.